Сәлем, сіздің білән Алина Саф, и біз қарайбыз Made in Kazakhstan. Башлайбыз, достар. Соңғы видеода мен айтам, рахмат сізге қарарған үшін, рахмат сізге кірген үшін. Миңа қушылығыз, менің видео қарарғыз, баш бармақ қойыңыз, біз башлайбыз. Мен har күн яңа сүзләр үйренем. Бүгін сүз була. Миңа ярдәм бирегез, комментария языгыз, ничек була. Сүз мин белән ничек була? Классно, керемет, красивый, сылу, искренность, ак ният. Һәм тагын өйрәнәбез сүз, нинди сүз? Нинди сүз әйтмә. Чу? Ишәк. Үзе син ишәк. Әйдәгез. Сильный. Сильный ничек була? Ярар, башлайбыз. Дашка, списывай сюда. Ты меня хочешь не говорить? Потому что не хочу. Эй! Обиделся? Знаешь, что обиделся? Я тебе часы видел. Ты подумай, как надо мне. У тебя же еще не вызвал? Не, вот это. Менә кычкыралар миңа, когда мин реакция төшерәм. Бу нәрсә? Бу кыз сулу. Французский стильдә бүген. Шундый шапка кигән, полоска кебек, блузка, мине кебек полоска. Миңа нормальный реакция бирмиләр. Соңгы 11дә генә реакция төшерсәм, әйттеләр: "Юк, ник төшерәсең? Син йокларга кирәк."
Һәм монда бик матур төшерәләр бу видео видеографу кем төшерә, аңа да рәхмәт. Шундый матур видео төшергән. Менә бер тормый ул монда, бер юлда. Ул һәм менә булай бу якта төшерә, теге якта төшерә. Юк, сез мине булай гына карыйсыз. Бүген минем 5-нче көн татарча сөйләшәм. Белмим, яхшы сөйләшәм мин, юк, кешеләр, абыйлар, минем апаем әйтә, что мин начар сөйләшәм. Әйтә, сөйләшмә мине белән. Бөтен кеше көлә, мин тырышам. Онытмагыз, миңа сүзгә сильный ничек була казакча. Мин дөрес әйтәм. Белмисез. Сезнең белән булды Алина Сав. Савыгыз, дуслар. Миңа бик ошады. Шундый, знаете, еще анда бер абыйда шундый был кулончик. Менә шундый, ул савыгыз, дуслар.